Дүнияға тағын бәрі сабый туды. Нарасый бала. Туды да бар тирәякны яңгыратып елап жибәрде. Кем бу сабый? Кызмы, улмы? Оны алда нинди язмыш көтә? Сабый туды әти-әнисен шатландырып, йортларына бәхет индереп, фәрештәләрне сөендереп, шулай гына була күрсен берүк. Ташландык бала булмасын. Онасыннан, отасыннан артмасын, онасына газиз, отасына кадерле сабый булсын берүк. Ятимлекнең ачысын татымасын, күзләреннән ачы яшьләре таммасын. Тик кызганычка каршы, янәшәбездә үзе туганчы ук кирәкмәс тамгасы суылган сабыйлар да җитәрлек. Аларны тудырган әниләрне, хәер, андыйларга карата әни сүзен кулланырга тел дәйләнми. Ул бала елады диде, еламады ни. Нәни кулларын сузып ярдәм сорады диде, сорамады ни. Аларга барыбер. Баласының беренче чыккан тешен дә күрми, беренче итеп әйткән сүзен дә ишетми, мустақил атлап китүен дә белми андыйлар. Баласын ташлап калдырган шундый күке әниләрне алмаштырырга ярый әле тормышта изге күңелле, олы йөрәкле кешеләр очрап тора. Аллаһыга шөкер, күп алар. Бәлки, үз әнкәләре янында кирәкмәс бала булып яшәүгә караганда, чит кешеләр кулында тәрбияләнү күпкә отышлырак булып чыгадыр. Хәер, тудырган ана белән үстергән ана өлешен чагыштырып исәпләрлек бер нинди бизмәннәр дә юк әлегә. Халык чыгарган мәкаль әйтемнәр генә бар. Топкан ана түгел, баккан ана ди бер эшләре. Икенче төрлеләре, үгез бозау асрасаң, авызың борының май итәр, ятим бала асрасаң, авызың борының кан итәр ди. Халык акылына, кеше тәҗрибәсенә таянып чыгарылган алар. Аналарның төрлесе булган күк. Үсеп җиткән балаларның да әллә ниндиләре чыры бит. Әйе, ятим бала үстерүе ансат түгелдер. Бәлки, авызың борының кан булмасын өчен үзгә тәрбия кирәктер. Әнием дип әйтер иде, әнисе булса әгәр. Әнием дип әйтер иде, телләре талган кадәр. Әнием дип әйтер иде, тик шулай әйтер чагы, аркасыннан йомшак кагып, кем соң иркәләр аны. Әнием дип әйтелмәс шул. Үтсә дә гомер язы, бу дөньяда үксезләр күп, кемнәрдән табар насны? Кемнәрдәндер табар насны? Әнисе булмас бары. Белепме әллә син белмишә, языларын зур хата ясадым. Яшәргә өйрәтми балаңны, язмышлар кулына ташлады. Ник таптың әнейем сине мине, дөньяга яраклы буламагач, күрсәтеп кояшының нурлары, шатлыктан күңелең туламагач. Әнейем, әнейем, әнейем.
tapılın şağı var. Durmuş şul dikili batım aralı Gildili uzalla adımınar Nike tapıdın eneyim seni bine Dünyaya yarakılı bulamaş Görsetip Yaşının nurları Şatlıqdan Güngelin dolmağaş Eneyim, eneyim, eneyim Yaratқан жемешің татылыда Боламағаш яшәугә ярақылы Кәкөкеләр язмышы иңемедә Булсам да бәхетгә мин хақылы Nike tapıdın eneyim seni mine Dünyaya yarakılı bulamaş Görsetip kıyaşının nurları Şatlıqdan Güngelin dolmağaş Yılına күпме пар айрылыша, күпме бала әтисез үсә. Моның ише күренешләргә без инде күнегеп тә киләбез бугай. Гаиләсен ташлап чыгып китүче әни кеше үзе булган очраклар да аз түгел бит хәзер. Шундый хәлләрне ишеткәндә йөрәк кабул итә алмый тора. Баласы өчен җанын да бирергә әзер әни булып, әни Газизен ничек инде ташлап китә алсын? Кемгәдер алыштырсын, юк ул дөньяда андый кеше, андый нәрсә. Хәер, безгә инде моңа гаҗәпләнергә. Азмы мондый мисаллар? Һич юк. Көн тудымы җан өшеткеч бер яңалык. Кайда баласын чүп итеп чүплеккә ыргыталар, кайда тудырган җирендә ташлап китәләр. Нурасына күз дә салмыйча, йогышлы ширдән качкандай обынна сертене артларына борылып та карамыйча ташлап качалар. Кулланырга җай чыкмыйча, шактый вакыт өстәл тартмасында яткан бер хаттан өзек китерәм. Без аның белән баланы бергә таптык. Минутына кадәр бер вакытта туры килде, дип яза Казан шәһәреннән Зәлия ханым. Аныкы кыз, минеке малай. Мин шул чагында шөкер тагын малай. Бер-берсенә иптәш булырлар дип куандым. Хатын исә балага кызыксыну күрсәтмәде. Әнисе, кара инде нинди матур кыз дип изгәләнгән табибларга ул мин арыдым. Йоклыйсым килә диде дә борылып ятты. Хәлем начар дип 3 көн сабыен имезмәде. 4нче көнне иртәнге 5ләр тирәсендә уянып китсәм,
Күршемнең караваты буш. Коридорга чыгып эзләп тә кирдем. Юк кына бит. Ялгыш тәрәзәгә күз төшерүгә имәнеп калдым. Китте, качты, баласын ташлады. Поста утыручы шәфкать туташына әйтергә дип чыгып йөгердем, әмма соң иде инде. Ул хәтта адресында дөрес күрсәтмәгән булып чыкты. Кызганычка каршы мондай күренешләр кабатланып тора. Мәрхүм әнием шундый хәлләрне ишеткәндә, җаны да юк икән дип куя торган иде. Йөрәгенең иң түреннән әрнеп, сыкранып әйткән бу сүзләрне инде хәзер үзем әледән-әле кабатлыйм. Тормыш гел шуның ише хәвеф-хәтәрле мисалларны алга китереп кенә тора. Карагыз инде, яңалык арты яңалык кертелеп яткан. Көннән-көн алдынгы карашлы илләр белән кулга-кул тотынышып, якты киләчәккә юл сала барган безнең илдә соңгы елларда бала табулар арта төште дип куансак та, табу белән бергә ташлаулар да күбәеп киткән икән бит. Европа һәм Балтык буе илләреннән күрмәкче, соңгы вакытта яңа туган балаларны үтерү фактларының кискен күбәеп китүе сәбәплеме? Пермь шәһәрендә дә хастаханәләр каршында бәби-бокслар урнаштыру хакында сөйли башладылар. Тиздән ул Медлайф клиникасының төрле шәһәрләрдәге бала табу йортларында эшли башлаячак. Имеш, нәниләрен шул боксларда калдырган әниләр җинаят җаваплыгына тартылмый. Чөнки мондый кайгыртучанлык күрсәткәндә бала тормышына куркыныч янамый. Бала бу очракта табылдык дип таныла һәм тулайым дәүләт тәрбиясенә тапшырыла. Менә нинди рәхәт көннәр. Шәп, уңай шартлар җилбәзәк әниләр өчен. Тудыр да ташла. Баласын кире кайтарасы килсә дә проблема юк. Генетик тикшерү генә үз. Әйе, бәлкем бәбиләрен шүплекләргә ташларга җыенган бәгырьсезләр өчен бу әйбәттер дә. Әмма ул безгә ташландык сабыйларның тагын да артуы белән әйләнеп кайтмасмы? Мәсьәләнең бу ягын да онытмыйк. Әти-әнисе вафат сабыйлар ятим инде. Ә менә алар исән килеш сукбайлыкта, ятимлектә тилмергән кыз һәм малайлар хәлен ни дип аңлатырга? Гынаксыз сабыйын тирән кичерешләргә тарткан, күрәләтә бәхетсезлеккә дучар иткән күкәниләргә карата нинди чара кулланыласың? Баласын ташлаган ана ул җинаятчы, зур җинаятчы. Ул үз тамырын гына кисми, җәмгыятьне гомерлек чиргә, ятимлек чиренә сабыштыра. Ә бит хөкүмәтебез баласын ялгыз, әтисез тапкан әниләр өчендә, яшәр урыны булмаган яшь әниләр өчендә кулдан килгәннән барын да эшли. Бала тапкач вакытлыча гына булса да, яшәп торыр өчен аларга хастаханәләр каршында бүлмәләр тәкъдим ителә. Тормышлары җайланганчыга кадәр аларны беркем бер кая кумый. Яшәгенә, булаңны кара гына. Ләкин сабыйын ташлыйм дигәне бернигә карамый, ярдәменә дә, шартларына да. Бала табу бер кыен, бала багу мең кыен диләр бит. Мөхәммәд пәйгамбәребезнең тау урыныннан күчкән дисәләр, ышаныгыз. Кешенең холкы үзгәргән дисәләр, ышанмагыз дигән сүзләрен искә төшерик тә, үзебезчә нәтиҗә ясыйк. Баласыннан баш тарткан әниләр кайчанда бер акылга килеп, сабыйларын эзләп килер дип көтмәгез. Шуңа күрә бөтен өмет бала яраткан. Оннан һич тә туя белмәгән игелекле кешеләрдә. Әйе, чит ят алар. Әмма шундый тиз үз була, якын була. Бер сүз белән әйткәндә, әти-әни була беләләр.
Уяктыдын ягызга табу нигә кирәк иде кертмәгәч ягызга сыйдырмагач күңелегез әйегез торагыз ник кирәк булды яй безгә җан бирүегез Без әллә ямсыз кызлармы, ямсыз малайлармы әллә Әтияни дигән сүзне әйтәсе бик килә Без әллә ямсыз кызлармы, ямсыз малайлармы әллә Улым кызым дигән сүзне ишетәсе бик килә Хәтта авыз итәрмәгәч җылы күкрәк сөтегез Бер мәртәбә күрсәтмәгәч әйегез ағығыз Ник тутырдығыз дөньяға Дем ятим итәр өчен Урамнарда, вокзалларда Ыргытып ташлар өчен Без әллә ямсыз кызлармы, ямсыз малайлармы әллә Әтияни дигән сүзне әйтәсе бик килә Без әллә ямсыз кызлармы, ямсыз малайлармы әллә Әтияни дигән сүзне әйтәсе бик килә Яңгырлы салкын көзге көн. Дамира ашыгып кына подъездга керде. Әмма каршысына чыгып, аягына уралган мәчедән чарасыз булып туктап калды. Ул нидер ялварып кычкыра, мияулый иде. Нәрсә булган соң? Ник кычкырасың дип хатын баскыч астына күз салды һәм яңа гына туган, күзләре дә ачылып бетмәгән мәче баласының салкыннан калтыранып кычкыруына тап булды. Әлеге күренеш Дамираны тетрәндерде. Ул песи баласын җылы чүпрәккә төреп салды, ә анасын тойганчы сөт белән сыйлады. Хәзер тышта ямлы җәй. Теге мәче баласын кемдер алып киткән иде. Дамира күптән түгел үзе дә ана булды. Бала тудыру йортындагы палатага кереп урнашу белән ул ишек янындагы койкада яткан яшь хатынга игътибар итте. Башка хатыннар бер-берсе белән тиз арада танышып, оралашып киттеләр, сөйләшәләр, хәл-әхвәлләрен белешәләр. Ә бу хатын үзен бөтенләй сәер тотты. Гел стенага карап ята. Сабыйын имезергә китергәч тә дәшми тынмый, әллә имезә, әллә юк. Тизрәк шәфкать туташы кулына бирергә тырышасыман. Ә башка аналар нәниләре белән сөйләшәләр, гөрләшәләр, балаларын ничек тә күбрәк яннарында тотарга тырышалар. Якшәмбе көнне иртә белән Нәҗибә, ул үзен шулай дип таныштырган иде, әйберләрен җыя башлады. Палатадагылар аңардан әллә сине бүген үк чыгаралармы дип сорады. Ул исә Мин биредә бер айга якын ятам инде, шуңа күрә кайтып юынып килергә рөхсәт сорадым дип җаваплады. Тик шунысы бик сәер тоелды. Үзе кире киләм ди, ә үзе бөтен әйберләрен җыеп алып чыгып китте. Хатыннар моңа аптыраса да, ничек тә юрарга белмәделәр. Тик бераздан палатага кергән шәфкать туташы гына
Нәҗибәнең баласыннан баш тартуы хакында гариза язып китүен әйтте. Бүлмәдә шомлы тынлык урнашты. Тик күрше койкада яткан бер хатынның үксеп елау гына бозды аны. Мин бит аның баласын имезгәндә идем, шул сабыйны кызганам дип үрсәләнде ул. Бу кадәр дә бәгырьсез булыр икән, сау сәламәт туган сабыйыннан баш тартсын әле. Әлеге шау-шуны шәфкать туташы туктатты. Юкка хафаланмагыз. Сабый ятим булмас. Яңа туган баланы тәрбиягә алырга теләүчеләр озын чиратта тора. Ул һич шиксез яхшы гаиләгә эләгер, бәхетле булыр. Әйе, шәфкать туташы хаклы иде. Чөнки тәрбиягә алган балаларын үзләренекеннән дә якын итеп үстерүчеләр бик күп бит ул. Мәсьәләнең икенче ягы бар шуй. Шушы сабыйны 9 ай буена карынында йөрткән, аны дөньяга китергән ана үзен ничек хис итәр икән? Бала бауыр ите дигән бит борынгылар. Өстәвенә баланы табу һөнәр түгел, ә багу һөнәр дип тә әйткәннәр. Нәҗибә үзен бер педагогия институтының соңгы курсында укыйм дип таныштырган иде. Әгәр шул хәл дөрес булса, ул киләчәктә балаларга нинди тәрбия бирер икән? Шит балаларга гыйлем биргәндә, кайдадыр еракта калган сабыйның язмышы йөрәген телгәләмәс микән? Чөнки аның бу адымын яшьлек юләрлеге дә, акылга сайлык дип тә булмый. Бәлки, Нәҗибәнең торыр урыны да юктыр. Сөйгән кешесе дә алдагандыр. Әмма ничек кенә булмасын, дөньяга килгән йөрәк пәрәңнән баш тарту җинаят белән тиң. Хәтта иң зур җинаятләрнең берсе дияр идем мин. Өйгә кайткач, бер нәрсә белми рәхәтләнеп имгән улына карап, Дамира шифаханәдә үзе шаһид булган ямсыз хәл турында кат-кат уйлады. Хатынында 4 көн булды. Шул чорда гына да 2 ана үз сабыйларыннан баш тарттылар. Кая илтә безне тормышка җиңел карау. Андый аналар безнең арада да йөриләр. Шит җирләргә күчеп китеп, шаһидлары булмаса, аларның кансызлыгын беркем дә белмәячәк. Андый кешеләр башка хыянат ясаудан да тартылмаячак. Чөнки үз балаңа хыянат итүдән дә яман нәрсә бар. Ник ташлаган нарасыен? Ни уйлап ана ятимнәр йорты янында биләүдә бала? Күп елаган ярдәм сорап беткән тавышы, зәп-зәңгәр сабый күзләре, ай кыйгач кашы. Башын уңга сулга борып сорый ашарга, ана гомер биргәч аңа тели яшәргә. Әнисен кире чакырып ничек дәшәргә? Ятимнәр йортында ятим калды яшәргә. Синән
Йөрәк түрендә күптәннән саклаган бер серне ачам сезгә. Бу хәл күп еллар элек булды. Ул заманнарда мин яшь кына Гөлшаһидә апаларга кич утырырга керә идем. Гөлшаһидә апа үзе генә яши. 3 баласы үсеп, төрле җирләргә таралышканнар. Әмма атна саен кайтып, әниләренең хәлен белеп, ярдәм итеп китәләр. Күрше апа төскә биткә шибәр. Сөйләгәндә салмак кына, сүзнең тәмен белеп кенә сөйли. Кул эшенә бик һәвәс. Ул мине бәйләргә, тегәргә дә өйрәтте. Төрле гыйбрәтле хәлләр, хикәя, әкият, мөнәҗәтләр сөйләп шаккатыра иде. Бер көнне Гөлшаһидә апа мине башкачарак каршы алды. Тиз генә чәй ясап эчертте дә: "Балакаем, җайлап утыр әле. Сиңа сөйләр серем бар. Син инде үсеп җиттең, мине аңларсың дип уйлыйм", диде. Мин сүзсез генә кәнәфигә барып утырдым. "Кызым, син минем балаларым Рәхим, Фәһим абыйларыңны, Зәрия апаңны беләсең. Син аларны минем балаларым дип уйлыйсыңдыр. Әмма бу алай түгел. Дөрес, алар минекеләр, ләкин мин баккан ана гына. Без сезнең авылга күченеп килдек. Аңа кадәр Оренбург төбәгендә яшидек. Мин кияүдә тормышыбыз түгәрәк кебек, әмма балабыз юк иде. Ирем белән Аллаһы бала шатлыгыннан мәхрүм итте дип каңгырап елап йөргән чакларыбыз иде ул. Бик тә әти, әни буласыбыз килде. Шундагы күршеләребез белән бик тату туганнар кебек яшәдек. Аларның балаларын да бик якын иттек. Берәр җиргә китсәләр, безгә калдырып йөриләр иде. Шулай матур гына яшәп ятканда, бер төнне күршеләребезгә афат килде. Нидер сизенгәнмендер инде, ул кичне күземә йокы кермәде. Ярты төн ишекле түрле йөрдем. Бер заман ничектер тәрәзәдән яктылык төшкән сыман булды. Карасам, күршеләрнең өен ялкын телләре камап маташа. Иремне уяттым. Ул тиз генә киенде дә чыгып йөгерде. Мин дә аның артыннан чаптым. Ирем ут эченнән берәм-берәм сабыйларны ташыды. Өченчесен Зәрия кызымны чыгарганда тыны бетеп ягылды. Бу янгын туганнар да якын күршеләремне, сабыйларның ата-анасын алып китте. Әлеге янгыннан соң ирем дә мантымады. Төтен үпкәсен ашаган иде аны. Озакта үтмәде, гүр иясе булды. Иремне югалткач, алга таба ничек яшәргә икәнен белмәдем. Бары тик ятим калган сабыйлар гына яшәргә көч бирде. Аларны бер кемгә дә бирмәдем. Үземнеке дип тәрбияләдем. Алар да әнием дип üzелеп тордылар. Ул хәлләрдән соң өйне сатып, Оренбург ягына китеп, бирегә килеп төпләндек. Ялгыз башыма 3 бала тәрбияләү җиңелдән булмады анысы. Әмма Аллаһ Тәгалә мине шул рәвешчә ана итте. Тормышымда нинди генә кыенлыклар булса да, шөкранә кылып яшим. Мин бик бәхетле, чөнки әнием дип üzелеп торучы газизләрем бар. Кеше тели балага
yazmışlarda. Гаилә һәм бала тәрбияләү темасы халык иҗатында да киң яктыртыла торган темаларның берсе. Кышлар оясыз булмый, кеше гаиләсез булмый. Гаилә кормый бәхет күрмисең кебек мәкалләрдә гаилә кору шәхси тормышның зарури шарты булып санала. Ә гаиләнең иң зур байлыгын, ата-ананың иң улы куанычын халык балаларда күрә. Әвәлге байлык бала. Балалы кеше, бай кеше. Күлнең яме кама белән, өйнең яме бала белән. Бала ата-анага алтын багана. Фольклор әсәрләрендә баланы ничек тәрбияләү буенча бик күп акыллы киңәшләр бирелә. Баланы кыйнап юатма, көйләп юат. Баланы җай бөксәң күндерәсең, кинәт бөксәң сындырасың. Баланы эшкә өйрәт, эшен бетерергә дә өйрәт. Бала үстерсәң, буен гына түгел, акылын да үстер. Гәрчә атап әйтелмәсә дә, мондый киңәш-нәсихәтләрнең беренче чиратта ата-аналарга юлланган булуын аңлау кыен түгел. Ә күп кенә мәкалләрдә халык баланы дөрес тәрбияләү, аны җәмгыятькә файдалы кеше итеп үстерү өчен төп җаваплылыкның ата-ана өстенә йөкләнүен турыдан-туры, хәтта басым ясап әйтә. Баладагы күркәм холыклар ата-ананы да бизәгән кебек, аның кыңгыр эшләре өчен гаеплелектә ата-анага төшмичә кала алмавын искәртә. Бала таба белсәң, үстерә дә бел. Утынны шапкан яксын, баланы тапкан баксын. Тапкан ана түгел, баккан ана. Агачына күрә алмасы, анасына күрә баласы. Баланың гаебе ата-ананыкы. Баланы тапканнан тәрбияләгән кыйбатрак. Кызны өйрәтү изге эш, улны өйрәтү иң зур эш. Ниһаят, халык бала тәрбияләүдә атаның да, ананың да бердәй зур тырышлык куярга тиешлеген, шул чакта гына нәтиҗәләрнең уңышлы булачагын махсус искәртеп үтә. Бу фикер мәсәлән, ата-ана бердәм булса, балалары күндәм була. Ана өйрәтсә, балалар җитез булыр, ата өйрәтсә, балалар акыллы булар кебек мәкалләрдә чагылыш тапкан. Тапкан ана анамы, баккан ана анамы. Һәр хәлдә баланың әнисе бер генә була. Баланы тапкан ана бул аның хакыйкый әнисе. Әмма диндә дә, җәмгыять законнарында да бер сорау калка. Аналык вазифасын үтәргә лаеклымы ул хатын, әллә юкмы? 14-15 яшьлек кызда бала табарга мөмкин бүген. Әмма әле үзе сабыйлыктан чыкмаган бу бала ана дип атала аламы? Хәер, кайвакыт әни бу яше җиткән хатыннар да бала табып, ул балага күркәм тәрбия бирә алмый. Чөнки алар үзләре я эшкечелеккә, я наркоманлыкка сабышкан, юлдан язган. Шул ук вакытта бу баланы тапмасалар, аңа биологик ана булмасалар да, тәрбияви ана булырлык хатыннар бар. Алар әлбәттә хакыйкый ана була алмый. Бары тик шушы ятимне тәрбияләүче булып кына санала. Кыямәт көнендә балаңа нинди тәрбия бирдең дип Аллаһы Тәгалә исә алардан түгел, баланың биологик анасыннан сораячак. Баланы тәрбияләп үстергән хатын әлбәттә
Ходай каршында зур әҗер саваплы. Үзебез дә күрәбез. Алар дөньялыкта да хөрмәткә лаек. Чөнки пәйгамбәребезнең хадис шәрифе бар. Ятим баланы тәрбияләп үстергән хатын җәннәттә минем белән ике бармак кебек якын янәшә булыр дигән ул. Алмағаштан инде құйылғаннар, салқын жерде ята алмалар. Салқыннарда қалған алмалардай, урамнарда қалған балалар. Құйылсыннар, әйдә алмалар, шатланышып жейсін балалар. Құрымасын өмір алмағашы, исән булсын ата-аналар. Құйылсыннар, әйдә алмалар, шат елмайсын жердә балалар. Құрымасын өмір алмағашы, исән булсын ата-аналар. Балам бәгърен диеп кемнәр әйтер, бураннарда ялгыз калганнар. Җылы эзләп урамнарны иңли, җан җылысыз калган балалар. Құйылсыннар, әйдә алмалар, шатланышып жейсен балалар. Құрымасын өмір алмағашы, исән булсын ата-аналар. Алмағашлар инде құйылғаннар, қар астында қалған алмалар. Бураннарда, салқын урамнарда, жылы күтіп үкси балалар. Құйылсынар, әйдә алмалар, шатланышып жейсін балалар. Құрымасын өмір алмағашы, исән булсын ата-аналар. Құйылсынар, әйдә алмалар, шат елмайсын жердә балалар. Құрымасын өмір алмағашы, исән булсын ата-аналар. Құрымасын өмір алмағашы, исән булсын ата-аналар. Исән булсын ата-аналар, исән генә булсын балалар. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез Бала багу һөнәр ул исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Хуҗи Мәхмүтовның Язылмаган кануннар китабыннан һәм Сөембикә журналыннан алынды. Шулай ук Айгөл Вәлиуллина, Рәмзия Каһирова, Фәзилә Садыйкова мәкаләләре һәм Дилә Булгакова, Миләүшә Гыйльманова шигырьләре кулланылды. Инде музыкаль яктан Марат Шәйбеков башкаруындагы Бала сагышы, Җәмилә башкаруындагы Ятим бала җыры, Маликовлар башкаруындагы Синсез яшәү мөмкин түгел, Гүзәл Уразова башкаруындагы Балаларга һәм Айдар Галимов башкаруындагы Алмалар исемле җырлар бизәде.